башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суын, тәмен белән, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда вәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.